Әфәрин КВН командасы. Kuşağına Tatar Ligası Şöyle meydan karşı ol Tatar ilinin büyük balası Selamun aleyküm. Selam bakma. Sizning qarshida bugün Baltaş'ның eng shoyan yoshlari. Qoida voyinkom o'zi xizmat etmagan. Baltaş! Qoida so'g'on bilan sarımsaq vrachlardan yaxshiroq ishlaydi. Baltaş! Qoida undan so'ng spirtnoy sotmaylar. Baltaş! Ник Elvira pay satamiz? Aferin КВН komandasi, biz boshlaymiz. Aleyküm. Значит, исәнмесез. Безнең беренче миниатюра, дуслар, барыгыз да белми, әмма дә ләкин Шакир үзенең җырларын җырлаганда, аның янында сүз әйтеп торучысы бар. Карап китик. Мин сагынмыйм. Мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, сагынмыйм. Aleyküm. Кичә йокларга яткан идем, йоклап киткәнмен. Дуслар, күз алдына китерегез беренче мишәр сигнализациясы. Уф, тагын машинасын шушында калдырган инде. Атскан. Хат сугып отырам. Дуслар, хәзер шундый кызык миниатюра булачак. Может. Бәлки булмаста. Күз алдына китерегез бик ярлы больница. Доктор, минем бармак үзелде. Ильяр! Ау! Bizning подорожник qaldimi? Yok, Скотч! yok. Tüpsün. Avurtmayacak mı? Ha, rahmat doktor. Davay. Aleyküm. Дуслар, күз алдына китерегез Балташта беренче суши бар. О, balık. Arigato. Сеннен суши ясыйбыз. О, дөге. Arigato. Сеннен ролл ясыйбыз. О, бәрәңге. Arigato. Сәлам! Сен татар, что ли? Сеннен бәлеш ясыйбыз. Selamun aleyküm. Дуслар, менә случайно туры килде шулаймы? Безнең бүген команданың туган көне. Безгә бүген 1 яшь. Әле без 2нче елга может сөйләшергә дә ирем киләчәкбез. Афәрин КВН командасы туган көн белән. Рәхмәт дуслар.